Assalamu alaikum, hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Başta mine şuşu plakatlarını mingil internette, Facebook'talarını uruşkanıyım yazıp şu fotolarını şular koyup. İyiymiş mine bu yaktan koyaları. Mine bu yaktan vak harflen. Ana tağı var iken birisi mine hazır size көрсетем içmesem. Şoförler Oftalmologda көрсетелер бит үзен ничек күзләре күрәме, юкмы? Менә бу инде, белмим, бу дальнозорки дип үрчәйтмешли, аларга түгел инде, бу әрлән, орел, беләсезме? Ул һавадан татар әрләннәре укырга тиеш менә. Чөнки менә бу яктан кем аны укый менә, күрдегезме? Әнә теге якта китеп барган я трамваймы, я машина, автобустан кеше менә шушыны күрергә тиеш. İldar Yüzeyev'in sözleri Saklağız siz tuğan tiligizini en zor hazine ol asılda. Mine bik saklap turalar tuğan tilini. Tigi для галочки deyip ayteler bit. Для галочки. Ник mine özümüzün ilimizde kurka şulay kurmesinler deyip. Tigi urşa ayteler i vaşim i našim deyip. Kurka pısıp Күтен кысып, менә шулай куйганнар. Бу яктан кем күрәне? Менә бу трамвай тукталыш түгел, монда уза да китә. Ул мәсәлән трамвай. Менә бу эшчеләр әллә укый микән? Юк. Менә күрдегезме? Әллә нинди бер реклама, әйтмим инде кайсы реклама, кайсы вакытта ошамаган да инде. Аны инде ире хәрефләр белән күзеңә китерәләр. Күз алдыңа кая барсаң да. Менә шушылай мискин без. Мискин халык шундый. Менә мине әйтмәсеннәр, котырта дип котыртмыйм. Мин фактны күрсәтәм. Шунардан менә нәтиҗә. Мискин дип әйтәм. Ничек инде без менә шушындый әллә кая ерактан күрмәгән. Нигә дип куялар шунда менә. Берсе күрми аны. Куймагысыз алайса, юк менә отчет бирә кирәк. Фәлән шәһәрләрдә шундый менә үтәдек милли программаны, плакатлар куйдык менә Юзеевның исемләре белән. Кем укыдым ул сез? Аны апарыгыз да бер утрауга, я Чукотка апарып шунда элеп куйыгыз. Әллә кая. Шунда да күрерләр бәлки. Икәү дә бер нәтиҗә. Я камын уртасына апарып шунда элеп куйыгыз. Я bir tavga parıp menip koyuyoruz. Менә шунысы әйтәс килә. Бер шәйткән, менә сез biz депутат чагыбызда 50 кеше сайланган шәһәрдә. 42-се җитәкче булды, калганнары гади кеше, укытучы, доктор, анда теге табиб тагы, мин журналист мәсәлән. Соңыннан тикшереп караганык 42 мәллә татар булып чыкты. Әйтерләр, менә татар. Яри рәхмәт. Урыслар татар дип карап тормадылар, тавыш бирделәр. Татарлар җиңеп чыкты. 42 татардан берсе дә сессияларда татар телендә чыгыш ясамады, курыкты. Бу милләтчелек, бәлки милләтчелек дип. Мәскәүдә куркып торсын берсе урыс телендә чыгыш ясарга. Милләтчелек бу дип әйтәме? Юк, килешми. Шуңа күрә нинди милләтчелек? Ул дәүләт теле дип санала. Кем тели ул имеш урыс телендә чыгыш ясый. Мәсәлән, урыс кеше әһеле татар мәсәлән, минемчә ул бит кайсы вакытта күкрәк куга каккан була, күкрәк каккач инде ул чыгыш ясарга тиеш. Аны тәрҗемә итеп бирергә тиешләр. Бүтән дә тегени цивилизованный дип әйтәләр бит. Шундый рәвештә булсын. Мәсәлән, чыкса, хатта Чувашта чыксын, ул безне Чуваш. Мәсәлән, безне менә Буа районында Чуваш телендә дә газет чыга, мәсәлән, Нурлат районында, монда Татарстанда чыга Чуваш телендә газет. Сайлауда бюллетеньне татар, урыс һәм Чуваш телендә бастыралар. Менә Чуваш, мәсәлән, депутат сайлансын, менчә чыкса да, енді дәүләт теле булмаса да, аны хакы бар чыгарга да, сөйләргә, аны тәрҗемә итсеннәр, чөнки
Ул менә безнең канунларга кирип тора ул. Алар канунлар буенча бит ул теге нәрсә инде. Сайлауга бюллетеньне 3 телдә чыгаралар, газетлар чыга. Чуваш чыксын да чувашча сөйләсен, мен каршы түгел, тәрҗемә этсеннәр тик. Хатта нинди телдә теләсә, кайсы вакытта да шул. Белмәсә ул. Монда безне телне сакларга кирәк. Ул чакта инде ул теге төрле кануннар булырга кирәк. Кануннар аны сакларга тиеш. Ул менә бала, яңа туган бала кебек иммунитетта аның юк. Шуңа күрә анага ярдәм итәргә кирәк, сакларга кирәк. Шуңа күрә безнең телебез әле бала чага шикелле. Битеп бара. Югалып бара. Инде карт кеше дип санадык залайса. Менә шушындай фикердә торам. Менә күрдегезме хәзер менә мондай менә күрдегезме буш тора. Ник менә шул Юзеевне шушында куймаска? Татарча язган эре итеп күрсеннәр дип. Юк, анда бит күрә дә берсе әйтер, менә бу милләтчелек, татарда милләтчелек дип. Шатырдатып, урысча да тәрҗемә итеп куйгыз, нәрсәсе бар. Туган тел дигән бит анда. Урыс та туган телен сакласын. Без бит каршы түгел. Язып куйсын. Урыс әдәме туган теленне сакла дип. Нәрсәсе бар аның. Бунда минемчә бер дә зыян китерми. Һәр кеше үз туган телендә сөйләшсен, сакласын. Шундый мөрәҗәгать кирәк. Минемчә кирәк, мәсәлән, Казакъстанга барырга да карарга, ничек алар туган телен саклыйлар. Анда мен китеп барарым Уральский шәһәрендә. Әгәр дә синди тәрбия ата-анаң сине яхшылап тәрбияләгән булса, син өлкән кешегә урын бирергә тиеш дип, шундый патриот бул дип язганнар. Күрдегезме ничек? Шулай тәрбиялиләр. Одессада булдым. Әйтәсем килә. Анда андый нәрсәләр юк ие. Бездә нәрсә сөйләмәсеннәр, анда юк ие. Анда хатта урысча сөйләшәләр, бер нәрсә юк ие. Анда мин бер вакытта чемодан белән килдем. Инде тимер юл вокзалдан автобуска иртәрәк утырдым да, урын булшагач. Шунасын карасам, бер хатын-кыз аягыра басып тора. Мин анарга урынымны бирдем. Шунасын килә ятканда инде түләргә кирәк бит. Мин аны онтым иде ничә гривна, 4 гривна, 2,5, шунда 3 гривнамы, 2,5 сум тора 1 гривнасы. Түләргә тотынган ул әйтә, хатын-кыз бирде акчаны. Мин дә чөнки ире акча мин. Ире акча мин теге Кырым татарлары мине Гагаузидан Кырымга китеп барганда, шунда мине калдырып киттеләр инде. Танышлар. Шул әйтәс килә. Шул мин ирене ваклап бирделәр алар. Мин аларга биргәнем доллармы, нәрсәме? Алар миңа ирене гривналар бирделәр дә, ире 100-дән мәллә, әллә 200 манда Леся Украинка төшергән рәсеме. Шуннан бу хатын-кыз мин түлим дип тотынды. Акча җибәргән иде, теге шофер әйтә, юк. Без үзен дә түләргә уйлады, мине дә. 2-не түлим дигән иде, теге әйтә 3 ди. Ник ди 3 ди? Менә аның багажы бар ди. Ул күреп алды да, теге мин багаж булгач, бу ял итәргә килгән, бу одессит. Әгәр дә одессит булса, ул кайтып килә торган бер кайдан. Улар куркырый багаждан сорарга өчен. Булай инде күреп тора, ял итәргә килгән. Багаж өчендә ди. Хатын-кыз шунда түләде, 3 кешегә мәсәлән түләде. Шуннан мен әйтәм, минем ничек инде менә моя вежливость идем, нәрсәме вам дорого обошлась. Ничего, зато я с комфортом проехал ди. Күрдегезме, кешенең күңеле булды. Шуны әйтәс килә, анда автобуста хатын-кызга урын бирмиләр бер кайчанда. Менә Казакъстанда язалар. Менә шушылай минчә телебездә, туган телебездә, ул бит безнең туган ана тәрбияләмәсә инде. Шуңа күрә әйтәм, туган телебездә тәрбияләргә кирәк, һәр кайсына аңлатырга кирәк, шул урамда, шул юлсы. Әнә Золотой кристалл. Безгә иң мөһим инде шул кирәкме инде безгә менә тел. Безгә менә шул алтын кирәк, күрдегезме? Шуңа күрә нинди яхшы урында урнаштырганнар. Һәр кайсы күреп тора менә. Безнең телне саклагыз дип. Бер кайда да яшереп торабыз. Күрдегезме? Менә бик атаклы нәрсә икән. Телгә караганда